Sabir Ümitbayev ismindəgi Minzələ Tatar Dövlət Drama Teatrı Lək-Lək birinci Bütün Россия Bəbi Balalar Teatr Festivalini ötkərdi. Minzəlilər Əligi Festivalini 2018 yılda Tataristan Respublikasında birincilərdən bulub öz bazasında uyuşturğan idi. Tatar ornamenti, canlı bizəklər, qıyırıqlar deb isimlənən spektakllər səhnələşdirildi. 2021 yılda teatr Lək-Lək birinci Xalqara İcadi Bilim Biro Forumu formatında ötkərildi. Толырaq Fənnur Xəsənov həm Rinat Sahibgəreyev video yazmasında. Minzələ teatrı özünün özünşəligi deyib, bəbi teatrlar yönəlişini bilgilədi. Sabir Ümitbayev ismindəki Minzələ Tatar Dövlət Drama Teatrında Lək-Lək birinci Bütün Россия Bəbi Balalar Teatr Festivali bulubuzdu. Огромное спасибо организаторам. Sizni Minzələ jirində görüyümüzə şadbız. Siz barığızda yaş buğununu tərbiyələvçilər, motorluq, şəfqətlilik tuturuvçular, balalarımız kiləcəginin nigizin saluvçular. Keyinki şırda көңіл şunday жылы ışraşular sırı deyip qatnaşışçılarga müracaat etdi Minzələ rayonu başlığı Aydar Salaxov. Biz teatr sənğətindəki bu yana yönəlişini alğa tabada devam etərbiz. Bugün indi alар indi özlərinin inisiativası bilan шығып, мына шундай районыбызга зур дәрәҗә булган, гурурлыгы булып, мына шөттүреп, матур иттереп, Бәби театрны үткәрәләр. Bu indi bizning balalar үшін аларга матурлыкны, сәнгатьне күрсәтү, аларга тәрбияләү чаралары итеп шайтып бара инде. Без бик шат. Быелгы балалар Bəbi фестивалендә катнашырга теләүче театрларның саны да 8-гә җитте. Һәм географиясе дә киңәйде. Алар Татарстанның һәм Россиянең төрле шәһәрләреннән җыелганнар. Барлыгы 9 спектакль күрсәтелде. Спектакльләр 7 яшькә кадәрге балаларга тәгаенләнде. Менә бу яңа инициатива башлангыч менә Илнур Гайниев тарафыннан ул минемчә biz biraz монда biz карыйбыз монда безнең периферия ул Минзәлә а монда иң алдынгы инициатива чөнки бик күп театрларда ул юк әле Россиядә әйтәм Бәби театры хәзер монда уже Бәби театрга да түгел үзе менә шундый зур форум фестиваль җыела һәм без фикер алышабыз без ничектер менә монда килгән экспертлар алар чынлап та Россиядә бик билгеле кешеләр, бик мәртәбәле кешеләр Бәби театры ничек булырга тиеш, ничек барырга тиеш киләчәктә ниндидер фикерләрне монда туплап җыеп бирәчәк без экспертлар. Я была в Казани 2 раза, это был Казанда гомумән Татарстанда берничә тапкыр булганым бар, театраль кала. Әлеге юнәлеш чит илләрдә моннан 40 еллар элек башланган. Ул бәләкәчләр өчен театр дип аталган. Аларның режиссерларын чакырып өйрәнү алганнан соң үзебездә Мәскәүдә эшли башладык. Шуннан Россия буйлап тарала башлады. Менә Татарстанда да яңа башлангыч. Алдагы елларга караганда Бәби театр фестивале күпмедер дәрәҗәдә үскән, ныгыган. Сегодня мы привезли спектакль для самых маленьких. Әлеге фестивальгә без Пингвин баласы Пинг маҗаралары спектаклен алып килдек. Без аны махсус конкурска дип әзерләгән идек. Уңышлы әсәребез булды дип уйлыйм. Это первый опыт. Это такой первый опыт для нас. Бу беренче эшебез. Безнең өчен режиссер ролендә булып карау кызык булды. Бик борчылабыз. Читтәге тамашачылар безне ничек кабул итәрләр? Фестиваль тарихына күз салсак, бу юнәлештә фестиваль уздыру ул Европа илләреннән башланган. Әкренләп Россиягә кергән Мәскәү театрлары күтәреп алган. Фестивальне оештыру һәм уздыру инициативасы белән Татарстанда беренчеләрдән булып Сабир Ümitbayev исемендәге Minzələ Tatar Dövlət Teatrı çığa. Təqdimni Minzələ rayonu administrasiyası һәм Tataristan Mədəniyyət Ministerliyi күтәреп ала. Biz milli drama teatrı bulsak da bu yönəlişni bizə bir planga kirtdik. Bizning indi drama əsərlərindən başqa əlbəttə Бәби spektakllər də var. Şuluq vaqtda biz Qurşaq spektakllərində repertuarga kirtdik. Киләчәктә шушы фестивальне үзебезнең театрга беркетеп калдырырга иде. Гәрчә без милли театр булсак да, чөнки баланы 5 яшеннән үк чисталыкка, мәдәнияткә, театр дөньясына тартырга кирәк дип саныйбыз без. Минзәлә театрында 3 көн дәвамында 9 Бәби спектакле күрсәтелде. Спектакльләрне фестивальнең эксперт советы Нияз Игламов, Казан шәһәре, Мәскәү шәһәреннән Варвара Коровина, Наталья Каминская һәм Анна Казарина бәяләде. Театр белгечләре фестивальдә катнашучылар һәм шәһәрдәге күллият студентлары өчен көн сайын лекцияләр, мастер-класслар узды.
тудырды. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.